Исәнмесез мөхтәрәм моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без бүген төрки телле булган кыргыз халкының Комуз исемле музыка уен коралы турында сөйләшербез. Бераз Кыргызстан турында мәгълүмат тыңлап китик. Киргизия яки Кыргызстан яки Кыргыз Республикасы Үзәк Азияда урнашкан төрки дәүләт. Памир һәм Тянь-Шань тауларында урнашкан. Төньякта Казакстан, көнбатышта Үзбәкстан, көньякта Таджикстан, көнчыгышта Кытай белән чиктәш. Баш каласы Бишкек шәһәре 1 миллионнан артык кеше яши. Икенче урында Кыргызстанда Ош шәһәре була. Дәүләт теле кыргыз һәм рус телләре. Кыргыз халкы борынгыдан ук төрле уен коралларында уйнаган. Булсын бу ниндидер хәрби поход, булсын бу кунаклар каршы алу яки мәҗлес ниндидер. Һәр вакытта уен коралларында уйнаганнар. Айрым урынны алып тора Кыргызстанда иң популяр булган Комуз исемле уен коралы. Комуз кыргызларының борынгы ширтмәле кыллы музыка уен коралы. Бу уен коралында инде 1000 ел ярым уйныйлар. Күз алдыгызга китерегез, ни кадәр бу борынгы музыка уен коралы. Нинди өлештән торасың бу уен коралы? Төп өлеше бар, корпус дибез, һәм гриф өлеше. Ике төп өлештән тора. Гомумән шушы уен коралларны төрле агачлардан ясыйлар. Нинди агачлардан ясыйлар соң? Нарат агачыннан, шикләвектән, тут агачыннан ясыйлар һәм артыш агачыннан. Артыш була можжевельник. Иң кыйммәтле музыка уен кораллары өрек агачыннан салына. Ни өчен? Чөнки өрек агачы бу кипкән өрек агачы. Яңгыравыклы агач дип саналына. Нәрсәдән ясыйлар соң кылларын? Кылларын элек борынгы вакытларда ясаганнар хайваннарның ишәгесеннән һәм сеңерләреннән. Ә бүгенге көндә инде уен коралын ясыйлар ефәк җебеннән һәм шулай төрле полимер материаллардан ясыйлар. Башка төрки уен коралларыннан аермалы буларак, Комуз уен коралының җипләре, кыллары өчәү була, 3 кыл тарттырылган һәм уен коралының лады юк. Музыкантлар бармаклары белән үзләре җайлап кийне эзләп табалар. Инде Комуз уен коралы турында төрле легендалар йөри. Бу аучылардан ишетелгән төрле легендалар. Инде аларның эчтәлеге барсы да бер мәгънәгә ия. Әйдәгез әле бергәләп шушы легенданың берсен тыңлап китик. Камбәр исемле бик оста аучы булган икән. Көннәрдән бер көнне бу аучы ауга чыккан һәм хайванны аулап утырганда ниндидер сызгырган һәм бик матур тавыш ишетә. Башын агачларга күтәреп караса, ул шундый бик кызыклы хәл күрә. Агачта ике ботак арасында кыл тарттырылган һәм җил менә шушы кылны тирбәтә икән. Тавыш шуннан чыга. Якынрак караса, бу кыл хайванның калдыклары икән. Ниндидер йырткыч хайванны ашаган, бутарлаган һәм шуның ишәгеләре ботаклар арасында чуалган һәм кипкән. Кипкән дә ике ботак арасында тарттырылып калган икән. Шуннан тавыш чыга икән. Бу Камбәр аучы егет шушы кылга карап торганда һәм бираздан агачтан уен коралы ясап, шушы кылларны агачка тарттырган икән. Аның сөйгән кызы булган. Шушы сөйгән кызына бу уен коралда уйнап күрсәткән. Уен коралы кызга бик ошаган һәм ул аңа кияүгә чыгырга риза булган. Менә шулай легенда буенча Комуз исемле уен коралы барлыкка килгән һәм беренче кыргыз кие барлыкка килгән. Инде хәзер Комуз уен коралының тавышында ишетергә вакыттыр. Бездә кунакта бүген яшь музыкантлар, алар Казанда яшәүче яшь кыргызлар. Аларның исеме Асема һәм Яхшылык. Асемага 13 яшь, Яхшылыкка 18 яшь. Аларның җитәкчесе Капабаева Гульзат. Алар бүген безгә Чайкама исемле кыргыз халык киен уйнап күрсәтерләр. Рәхим итегез.
Ничек сезгә? Ошадымы? Чыннан да кызыклы музыка уен коралы, кызыклы көйләр. Инде сез күрдегез, егет белән кыз ниндидер шоу элементларында кулланалар. Шулай бит, кулларын төрлечә йөртәләр, хәтта уен коралларын әйләндерергә мөмкиннәр. Шушының белән сәхифә ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.